Biz Магнитогорский барлыкка килү тарихы турында сөйләүне дәвам итәбез. Аңа нигез салуда безнең ватандашларыбыз, Татарстаннан чыккан якташларыбыз да катнашты. Бирдә беренче төзүчеләр, махсус күченүчеләр турында 90-нчы еллар башында гына сөйли башладылар. Әмма соңгы елларда бу хакта дәшмәү, битараф мөнәсәбәт күзәтелә дип борчыла тарихчылар. Милләттәшебез Салават Әхмәтҗановның яңарак дөнья күргән 3нче китабы Магнитогорский металлургия комбинатын һәм шәһәрне беренче төзүчеләр тормышы, аларның саны, урнашу урыны турында сөйли. Моңа кадәр бер кайда басылып чыкмаган магнитканың 37нче елгы план схемасы. Анда махсус бистәләр билгеләнгән. Үзәк, Төньяк, Яңа Тукай, Извес дип исемләнгән барлыгы 4 бистә. Салават Әхмәтҗанов безгә картада билгеләнгән урыннар буенча экскурсия үткәрде. Анда булган вакыйгалар турында сөйләде. Это началось с 30-го года, но особенно много, начиная с мая 31-го года, сюда было привезено только из Татарстана больше 30 тысяч человек. Буквально из каждого района Татарстана, из каждого 40 с лишним районов, было привезено очень много людей. Соответственно, здесь были и татары, и русские, и другие национальности. Сульяк яр зираты янында зур палаткалар шәһәрчеге була. 1931 елның җәендә анда меңләгән кеше яшәгән. Беренче 5 елда гына ашлыктан, салкыннан һәм авырулардан дистәләгән 1000 кеше үлгән. Аларның күбесе балалар була. Архивта табылган мәгълүмат. 1934 елда 348 палаткада яшәүче гаиләнең 3 баласының үлүен теркәгән язма. Кешеләр кышка землянкалар сала башлый. Аннары бараклар төзеп халыкны шунда күчерәләр. 1933 елда ук Магнитогорск 50 меңнән артык кеше яшәгән торак пункт булып санала. Было такое громадное, на десятки тысяч людей, левобережная деревня, по сути дела. И среди этой левобережной деревни была как бы и татарская часть. Все татары между собой общались, все говорили на преимущественно татарском языке. Дети все говорили, многие носили, старшее поколение, национальную одежду. Здесь располагался второй по численности спецпоселок, все жили в спецпоселок, который назывался Северный. 10 меңгә якын кеше яшәгән Төньяк бистәсе генә үзе 3 өлешкә бүленгән. Һәр берсенең үз зираты булган. Барсы да бу сәнәгать уемнары астында калган. Ә бер тармагы Яңа Төньяк дип аталган бистәнең урыны калган, зираты да сакланган. Здесь есть могилы спецпереселенцев с 30-х годов. Кроме этого, очень многие жители Старосеверного поселка лежат, в том числе многие мои родственники, лежат именно здесь. Сохранилась вот эта школа. Вот школа номер 35. Она была чисто татарской школой семилетки. Это было связано с тем, что татарские дети, их было 1000 здесь, привезенные из Татарстана, они большей частью совершенно не знали русского языка. Поэтому их приходилось обучать на своем родном языке. Бу урында үзәк бистәсе урнашкан булган. Барлык махсус күченүчеләрне башта Биредә туплаганнар, аннары башка бистәләргә бүлгәннәр. Шул шырдан Биредә элеваторның иске бинасы сакланып калган. Естественно, тогда было очень важно иметь средства против голода, зернохранилище. И здесь же рядом есть другой артефакт, это школа номер 43. Кстати, первоначально это была, первые 15 лет это была татарская школа. Здесь учился мой отец, его братья, в этой школе его сестры учились. Салават Әхмәтҗанов та элеккегә үзәк махсус бистәдә туган. 3 яшендә әтисе, әнисе Димитров бистәсенә күченә. 50нче елларда шәхси йортлар төзергә рөхсәт итәләр һәм кешеләр бараклардан күчә башлыйлар. Ә баракларда репрессия корбаннары, ирексезләр статусында 1930 ел башыннан 48 елның мартына кадәр яшиләр. Алар нигездә иң авыр, ирекле кешеләр әллә ни бармаган җирдә, бетон жер эшләрендә хезмәт итәләр. Первое время смертность была настолько велика, что значительную часть спецпереселенцев хоронили здесь, в братских могилах. Поэтому в прошлом году осенью мы нашли, точнее историк Васильев, краевед, нашел расколотую надпись. Бу плитәне тарихчы туган якны өйрәнүче Геннадий Васильев иске каберлекләрне эзләп шәһәр читләрен тикшергәндә кәсле җирдә тапкан. Биредә тагы бер кабер күрсәткече бар. Это могила мусульманская. Здесь она ориентирована по кыбле.
И сам памятник, он, естественно, то, что от него осталось, это памятник именно мусульманского типа. Здесь едва видно, кто-то написал 1938 год. Вот здесь, смотрите, 1938, фамилии нет, но год только остался. И это показатель того, что захоронение произведено в 1938 году. Как раз, когда здесь жили спецпереселенцы. То есть здесь их захоранивали, а кого еще? Димитровского поселка не было. Здесь рядом был только Новотуковый поселок. Все. Новотуково бистәсе Башек елгасының сул як ярында урнашкан. Элеккеге махсус күченүчеләр аны Камышлы дип тә атаганнар. Чөнки 30-нчы елларда торакларын елга камышы белән җылытып яшәгәннәр. Биредә репрессия курбаннарының токымнары яши. Гомумән Магнитогорск тарихының бу бите шәһәрнең күп кенә гаиләләренә кагыла. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.